Яңа төтүләүләрне 8 яшьтән 16 яшькә кадәр балалары булган Оскаримлы гаиләләр һәм 12 атнага кадәр йөклелек белән хастаханәгә исәпкә баскан хатын-кызлар алырга хокуклы. Пособие алу өчен төп күрсәткеч гаиләнең керем күләме. 2 июля этого года был подписан указ президента Российской Федерации о единовременной выплате семьям с детьми, где это мы говорим выплаты школьникам. В семьях, где есть дети от 6 лет до 18, будет выплачена единовременная выплата в размере 10 тысяч рублей. Заявление мы будем принимать с 15 июля по 1 ноября. Гаризаларны пенсия фондының теләсә кайсы территориаль бүлегенең клиентлар белән эшләү хезмәтенә килеп, яисә дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы аша тапшырырга була. Если же семья, которая им претендует на эти выплаты, они могут обратиться и в августе, и в сентябре, и так далее. Выплата идет на 12 месяцев. 1 июльдән Оскаримлы гаиләләрдән гаризалар кабул итә башладык. Бүгенге көндә 34 гаиләдән гариза кирде. Авыл җирендә бит инде бик авыр бит инде яшәүләре, эш юк. Безгә хәтта генә булса да ярдәм булыр инде хөкүмәттән. 8 яшьтән 16 яшькә кадәр бала үстерүче тулы булмаган гаиләләр 4997 сум, иртә срокта исәпкә баскан йөкле хатын-кызлар августтан башлап ай саен 5311 сум акча алачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.